Selam dostlar, bugün bizde 20 dekabr hem bugün kişen biz İlnat bilen birgelep zor avto yürüyüşke çıkabız. Ol da bulsa 4 gün içinde bir şehir. Tüben Novgorod, Moskova, Büyük Novgorod, Sankt Peterburg. Elbette eligi şehirlerinin yanga yıl gazirliklerin. Humumen eligi şehirden indi turmuş koynaganın biz sizge barsında. Oşıklar biz, süyler biz hem indi elbette birinci şiratta büyük zor rahmet etesimiz kile. White After Company'sine eligi timiratını bizge bireler. Hem indi biz isen sağ eğlenip kaytırбыз dep şön köngüllen şonabız. Hem humumen dostlar showbiz topşurunda nekmine eligi şehirlerden sizning için ekskluziv kadrlar. Dostlar, nekmine şu maşina ol da bulsa Kia Rio ihtibar ettigiz eligi salonga, eligi salonda bizning indi kovriklar dep aytırga kerak. Kovriklar maxsus, alар bizning için yasalgan Tata radiosu için. Hem eligi koja dostlar, eligi koja krokodil kojasından. Şonkure şonday komfortabilni maşinada biz İlnat bilen şu şehirler boyunca seyahat kılacakbız. Endi bizning qolgan әзерлекләрне алдагы kadrlarda qarый alasыз. Biz әзерләнәбез Казан, Санкт-Петербург шәһәре. Бу инде автотур дип әйтәсем килә. Татар радиосыннан. Һәм инде без 5 шәһәрдән чыгачакбыз турдан-тур эфирга. Казанга, һәм инде шушы 5 шәһәр турында сөйләшәкбез. Аның үзәгендә булачакбыз. Беренче шәһәр безнең сәгать безнең сәгать безнең 10 кичке 10. Biz кузгалабыз сәгать 11 яртыда ала бирсәм. Иртәнге 5ләрдә булачакбыз Нижний Новгородта. Һәм эфирга чыгабыз сәгать иртәнге 7дә. Аннан соң кузгалабыз без Мәскәүгә. Мәскәүдә Кремльдә чыгачакбыз эфирга кичке сәгать 7ләрдә. Андан ачуем кунабыз бер көн һәм кузгалабыз Великий Новгородка. Büyük Novgorod'da шулай центрда чыгачакбыз прямой эфирга. Илнар монда аппаратураны әзерләй. Büyük Novgorod'дан соң без китәбез Санкт-Петербург шәһәренә. Санкт-Петербург шәһәрендә без 3 точкада чыгарга тиеш. Берсенең Эрмитаж, икенчесе Нендер собор. Гоман без үзәктә булабыз. Площадкабыз центрда. Bütün оборудованиены менә әзерлибез. Монда безнең штативлар, монда безнең микшер, микрофоннар, һәм наушниклар. Аллага тапшырып без 5 көнгә юлга кузгалабыз. Илнат Фархуллин һәм Илнар Хусайнов. White After компаниясы сезгә үзенең машиналарын тәкъдим итә. Сезнең нәләрне ничек кулланасыз идиләр? Арендага ала аласыз һәм шулай ук әлеге машиналарны сатып ала аласыз. Все, без Талгар. Кофе. Талгар кафега килеп җиттек. Но 11дан соңында только на емес. Син нәрсә алдың? Мин алдым токмаш белән тавык күкрәге. Тавык күкрәге. Мин алдым пюре белән фикша. Ашыгыз машинада. Барыбызга тәмле ашлар. Нижний Новгород шәһәренә килеп җиттек. Безнең сәгать иртәнге 6 ярты. Менә Кремль, парк һәм Илнар Хусайнов. Яңа ел әзерләнәләр. Мотор гирляндлар. Ток-ток. Бикле. Безне Кремльгә кертмәделәр. Кремль бикле. Шуңа күрә без барабыз паркка. Һәм парктан эфирга чыгарбыз. Мин буквально 1 сәгать йоклап алганымдыр. 1 сәгать алдалый, 1 сәгать кенә йокламады. 2 сәгать ярым тәмле. Юк инде. Үзенең сары розаларын мыгырдый. Ыңгыраша йоклады. Миңа Нижний Новгородта яңадан әйтим нәрсә шәле? Остановка шәле. Тукталыш. Сында тукталышта. Bütün нәрсә язылган, кайсы маршрут кайчан килә. Хәтта видеокамералар да бар. Площадь
Минина и Пожарского. Мында біздің немада. 45-ші автобус бізде де ерейді. Тура эле Казандан келген походу. Біздің Кремль ашылды. Һәм біз Кремльнің ішіне кірдік. Біз қозғалабыз Мәскеуге. Түбән Новгородта біздің ішіміз бітті. Прямой эфирға шықтық. Татарстанға, Қозанға қайырлы ертелер тіледік. Солай ма? Қайырлы ертелер. Біздікіті 400 километрден артық жол. Ол енді 6 сағат ярым уақыт деп көрсетті. Алла берсін. Алла берсін. Мәскеуде үзекте шығабыз жаңадан эфирға. Біз Мәскеуге келіп жеттік. Мәскеу өзінің пробкалары белән сүйіндірә. Қазір барабыз отельға. Урнашабыз. Измайлова Бета. Гостиницаға келіп жеттік, Аллаға шүкір. Привет, привет, Мәскеу. Мәскеуде неше градус егітлер? Жылы. Мәскеуде жылы. Дұрыс, Мәскеуде жылы. Қазанда кеше 24 шеп кеткен да? 24 градус. Мұнда минус 3, наверное. Біз прямой эфирға әзірленеміз. Привет! Равли салам. Гүлнар, привет. Сен неден көреді? Қайырлы ертелер. Ойбой. Құрметті яратқан менің тамашашыларым. Ойбой. Енді обед бізде. Біз әлі генә тұрдық, чөнки йокламау, юл бар үзенекен ала. Шуңа күрә бүген біз йокларға булдык һәм инде Ринат кеше төнлә белән шулай ук йоклаганда сары розалар җырын мыгырдап ятты. Хәзер без Мәскәү буенча сәяхәткә чыгабыз һәм Мәскәүнең үзәгеннән инде чыгабыз турыдан-туры эфирга, тамашачыларыбыз белән аралашырга. Аннан кузгалабыз без кайда? Бийек Новгородка, Великий Новгородка. Вот, миңа әлеге шәһәр бик кызык. Чөнки анда минем бер тапкырда булганым юк. Ул инде тарихи шәһәр. Бераз гына ял итеп алдык. Һәм бүген менә Мәскәү буенча үзенә күрә кечкенә генә сәяхәткә чыктык та, шушы Мәскәүне карап йөрдек. Һәм инде үзәккә килдек, үзебезнең аппаратурларны тоташтырдык тагын турыдан-туры эфиргә чыктык. Без киләсе безнең юлыбыз инде булачак, ул Бийек Новгород, аңа 6-7 сәгать барасы булачак. Һәм инде без иртәнгә шулай прямой эфиргә чыгачак. Бәлкем иртән булыр, бәлкем бүген кичкә дә җитешербез. Алла бирсә, юл хәлләрен карарбыз, дуслар, ашыкмыйча гына йөрибез, Аллага шөкер. White Auto компаниясына әлбәттә беренче чиратта рәхмәт. Марат һәм Ринат безнең инде беренче класслы машина йөртүче дусларыбыз. Хәзер инде дуслар, рәхәтләнеп сөйләшәбез, дуслашабыз дигәндәй бергә бөтен җирдә. Алар безне өйрәтә нәрсәгәдер, без аларны нәрсәгәдер өйрәтәбез. Шулай бит, шулай бергәләшеп рәхәтләнеп йөрибез. Машина бик җылы, тагын бер кадәр тәкъдим килә. Әлеге проект Автопробег Казан, Питер, Казан маршруты White Auto компаниясе белән берлектә эшләнә торган проектларның берсе. Гомумән тамашачыларга әйтәсе килә, безнең белән калыгыз, Instagram шелтәрләрендә безне күзәтеп барыгыз. Сезнең комментарийгыз, сез комментарийлар күбрәк булган саен безнең көчебез арта, дәртебез арта, гел эш исегенә килеп тора шуңа күрә. Безнең белән калыгыз дип әйтәсебез килә. Ничек кенә салкын булмасын, Безгә рәхәт. Безгә рәхәт һәм безнең тыңлаучыларыбызның, хәтта безнең менә Instagramнарны карап баручы тамашачыларыбызның төрле кызыклы фикерләре безне җылытып тора үзенә. Нәрсә әйтәсе килә, Бийек Новгородка юл җиңел булмаячак, без моңа әзер. Шуңа күрә дә инде әмәдәрәкен без яратып алган шәһәрләребезнең берсе. Чөнки күпләребез моны инде беренче тапкыр күрәчәк, һәм инде Instagram шелтәрләрендә дә тамашачылар да беренче тапкыр күрәчәк һәм ишетәчәкләр. Шуңа күрә дуслар, тагын бер кат кабатлап үтәм. Күзәтеп барыгыз безнең Instagramны, туры эфирларыбызны, без инде үзенә күрә тырышабыз.
тырышабыз. Ничек кенә салкын булмасын. Шулай бит. Менә хәзер Мәскәүнең үзәгендә тур эфирда ике егет микрофоннарын тотып нинди сәер кешеләр бу дип безгә карап үтәләр инде. Карап үтәләр. Яра, карап үтсеннәр. Полицейский дусларыбыз гына килмәсен. Яңа ел аллары ия. Аллам сакласын, Түбән Новгородтан тылачак. Санкт-Петербургтан тылачак. Бигедән тырышак. Бигедән тылачак. Дуслар, шундый да яңалыклар. Мәскәүдә шәп, Мәскәүдә рәхәт, Мәскәүдә хәзер шым мотор. Яңа елга шәһәр әзер. Түбән Новгород шулай ук инде машина киттек. Аның турында кичә сөйләдек. Шулай ук әзер. Алга таба юлыбызда. Безне көтә. Бийек Новгород һәм Санкт-Петербург. Бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба инелемтәдә булырбыз. Безнең белән калагыз. Безнең белән калыгыз. 145 километрдан аерылмагыз. Назлыгөл, рәхмәт сиңа. Сезне сиңа тапшырабыз. Хәерле кичләр. Без 200 километр үттек. Бу Мәскәү, Великий Новгород. Платный юлдан барабыз. Платная дорога. За 200 километр бездән алдылар 800 сум. Хәзер тагын 400 километр калды. Примерно 1500 да выходит, Ренат. Ну примерно. Классно, что можно 130 белән барга. Һәм машиналар S. Юл яхшы. Тигез. Безнең булачак остановка. Прямой эфир. Потом сразу же Санкт-Петербург шәһәре. Там еще 300 километров. Без Великий Новгородка килеп җиттек. Сәгать 11:10 минут. Кичке. Ардырды на самом деле. Ардырды. Биллер орта. Менә бу Великий Новгород. Кремль. Дөрестән дә аерылып тора башка Кремльләрдән. Бу ничектер зур һәм моның стеналары биек. Миңа бик ошады әле Кремль. Хәзер без юлны тотабыз Санкт-Петербург шәһәренә. Безнең сәгать 12 ярты, төнге 12 ярты. Еще 180 километров до Петербурга. Атмосфера вообще классная. Я бы сказал, даже киношная атмосфера. Питерда Фарьява, Буран. Но безнең отельдән машинадан чыгасыбыз килмәй, прямо эфирга шуңа күрә без шулай да барып карыйбыз. Нигә? Нәрсәләр? Эрмитажга я. Но монда как-то надо найти местечко. Бик көчле буран. Великий Новгородка шулай без каралып килгән идек. Раха чыктык Санкт-Петербургка центрга. Тагын кар ява башлады. Җәмил абыны чакырганнар трактор белән. Карны керергә. Питер! Блин, вообще красота, конечно. Петербург. Просто красота. Я нақши. Я бикшу Петербург. Менә мин монда яши алыр идем дип уйлыйм. Достар, бүген 25 декабрь һәм инде без ниһаять үзебезнең автойөришебезне тәмамлап, яраткан Казаныбызга исән сагына кайтып җиттек. Безнең инде тур эфирларны, гомумән шәһәрләр буенча сәяхәтебезне Инстаграмда күзәтеп баргансыздар дип ышанып калам. Безнең кайтышка хәтта матур гына чыршы да бизәп куйганнар менә. Илнатка шарлар бүләк иттеләр, дуслар. Шундыйрак йөрдек, кызыклар күп күрдек һәм инде әлбәттә әлеге шәһәрләрдән дөрестән дә тур эфирга да чыктык, әлеге шәһәрләргә сокландык. Организм әзрәк арып китсә дә инде безнең күзләребез бәхетле, чөнки 5 шәһәр, 5 төрле атмосфера, яңа ел атмосферасы һәм энергия җыеп кайттык. Әзрәк ятып торабыз агын. Минем съемкалар, синең? Минем эфир.